Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган атнада сез, хөрмәтле телевизор караучылар, Ринат Зариповка булышкан идегез. Бүген 4 айлык София Сутникованың авыру тарихы. Кызның тумыштан уң аягы чалыш. Аны дәваларга кирәк. Присутствуют яркие признаки деформации, складки в среднем отделе, приведения. София туганчы ук инде үзе аппараты аның аягының чалыш булуын күрсәтә. Тугач диагноз раслана. Кызның аягын берничә кат гипслыйлар. Тик ул аягының дөрес үсешенә китермәгән. Аягында уңай үзгәрешләр күренмәде. Ул кабат чалыш булып үсә башлады. Аягында авырту да сизде, бик озак елады. Шуннан соң мине кабат аны табибларга күрсәтергә туры килде. Аяк мускулларында, сөяк тукымасында, буыннарында үзгәрешләр барлыгы ачыкланган. Шуңа күрә дәвалауны мөмкин кадәр иртәрәк башларга кирәк. Аяк табаны тиешле хәлгә килсен өчен, аягын кимендә 7 кат гипсларга туры киләчәк. Шуннан соң аягына җиңелчә операция ясарга җыйналар. Мы имеем достаточно большой опыт лечения данной патологии и ожидаем, что Безнең бу патологияны дәвалау буенча зур тәҗрибә бар. Дәваланганнан соң баланың аягы тиешле хәлгә килергә тиеш. Ул хәрәкәтләнә, йөри алачак. Бернинди авырту да булмаячак. Табиблар Софияны ай ярым эчендә дәваларга планлаштыралар. Тагын берничә ел кыз махсус брейслар кияргә тиеш. Ә аягын икенче атнада ук гипсларга җыйналар. Дәвалану 123 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә бу кадәр акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына «Дети» сүзен язып, СМС хәбәр җибәрә аласыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулы мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Алина Абрамова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.